Бір атна ішінде Росгвардия һәм Ішкі эшләр министрлыгы хезмәткәрләре хуҗаларыннан 40-тан артык корал алган. Террорчылыкка каршы комиссия карары нигезендә Татарстанда планнан тыш тикшерүләр уза. 45 мең кешедә корал исәпләнә. Тикшерүчеләр рөхсәт документларын сейфларына ачкычларның бары тик бер хуҗада булуын барлый. Инспектор лицензионной разрешительной работы пришел проверить у вас сохранность оружия. Озак вакыт темир сейфта шит кешеләрдән яшеренеп сакланган кораллар хәзер тикшерүчеләрнең игътибары үзәгендә. Һәр коралны карыйлар. Осматриваем само оружие, стоит ли оно на предохранителе, заряжено или разряжено. Сравниваем номера. Салкын корал саклауга рөхсәт алу гына аз. Росгвардия хезмәткәрләре лицензия вакытын көпшәле мылтыкның торышын сейфның биеклегенә кадәр тикшерә. Сейф ачкычы хуҗасы кулында гына булырга тиеш. Бу кагыйдәләрне күп еллар дәвамында корал тоткан Алексей Федоров төгәл хәтерли. Монда тикшерүләрне кирәк дип саныйм. Хуҗаларны уяу игътибарлы булырга искәртә. Террорчылыкка каршы комиссия карары нигезендә планнан тыш тикшерүләр бөтен республикада уза. Күпчелек очракта корал саклау шартлары үтәлми. Кешеләр бер урыннан икенче урынга күчеп китүләре турында тиешле органнарга хәбәр итми. Тикшерү вакытында коралны саклау шартларының үтәлмәве дә ачыкланды. Хуҗадан тыш гаилә әгъзалары да сейфны ача. Моңа кадәр белгечләр корал тотучыларның фатирына ялына якынча бер тапкыр гына тикшерүгә килсә, хәзер таләпләр катгыйлана. Бер атна эчендә 2000 корал тотучы янында булганнар. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Фәрят Каюмов, Татарстан яңалыклары.